Исәнмесез. Без бүген Мисыр игенчеләре һәм һөнәрчеләре турында сөйләшербез. Дәрестә түбәндәге бүлекләргә тукталабыз. Мисыр халкы, игенчеләр хезмәте һәм тормышы, һөнәрләр һәм товар алмашу. Фиргәүн Мисырның кыдрәтле хуҗасы булган. Барлык түрәләр, аксыяклар, патша киңәшчеләре, хәрби башлыклар аңа буйсынган. Күп санлы язмачылар Фиргәүнгә һәм аның түрәләренә хезмәт иткән. Яхшы өйрәтелгән зур гаскәр Фиргәүннең ныклы таянышы булган. Мисыр халкының күпчелеген тәшкил иткән игенчеләр һәм һөнәрчеләр кырларда, төзелештә, остаханәләрдә эшләгәннәр. Алар үз-үзләрен генә түгел, шулай ук Фиргәүнне, аның түрәләрен, язмачыларны, сугышчыларны да туендырырга тиеш булганнар. Игенчеләр салым түләгәннәр. Үстергән уңышның һәм хайван үрчеменең шактый өлешен казнага биргәннәр. Укучылар, салым сүзенең аңлатмасын исегезгә төшерегез әле. Салым гади халыкның нәрсә белән булса да түрәләргә түләве. Бу акча, уңышның бер өлеше, ясалган яки җитештерелгән әйберләр булырга мөмкин. Җирләрне сугару авыр хезмәт таләп иткән. Бөтен үзәнлек шахмат тактасына ошаган. Җир иемнәре арасындагы шахматларда ташулардан соң калган су озак сакланган. Тора-бара су бозылмасын өчен аның кирәгеннән артык махсус капкалар аша елгага кире агызганнар. Дым җиргә сеңгән, ә уңдырышлы ләм утырып калган. Нилдан ерак урнашкан кырларны сугару өчен каналлар казыганнар. Шадуфлар ярдәмендә бакчаларга су сипкәннәр. Шадуф нәрсәне аңлаткан соң? Шадуф җиргә утыртылган баганадан һәм чайкалып тора торган кылгадан ясалган. Кылганың башында авыр таш, икенчесендә тиредән эшләнгән чиләк. Бу су алу җайланмасы. Борынгы Мисыр осталары игенче тормышын чагылдырган рәсемнәр ясаган. Шуларның берсендә без кешеләрнең каналлар чистартуын һәм җир иемнәрен ныгытуын, җирне китмән яисә сабан белән эшкәртүен, арпа, бодай орлыклары чәчүен, урак белән башак уруын һәм көлтә бәйләүләрен күрәбез. Аннары алар ашлыкны сугу белән башаклар өстеннән терлек көтүен үткәрәләр. Соңыннан ашлыкны җилгәрү өчен өскә чөеп аталар, шунда аның кибәге читкә аша һәм ниһаять ашлыкны җыеп алу амбарларга салалар. Өйдә калган ашлыктан хатын-кызлар он ясыйлар. Моның өчен бөртекләрне ике таш арасында уалар. Мисырда агач бик аз, шуңа күрә балаларны коры чирәм, чыбык-чабык һәм тире җыярга җибәргәннәр. Тиресне киптергәч, ягылык итеп кулланганнар. Гади мисырлыларның йорты кызыл балчыктан яки ләм суланган камыштан эшләнгән. Түбәсенә киң пальма яфраклары яки камыш ябылган. Шуңа өйдә бик эссе булмаган. Өйнең уртасында мич тора. Монда хуҗабикә көн сайын ипи пешерә. Мисырлылар беренчеләрдән булып, әче камырга ипи пешерергә өйрәнгәннәр. Гади мисырлылар ишекне бикләмиләр. Ни өчен дип уйлыйсыз? Әйе, чөнки барыбер урлар әйбер юк. Җир идәнгә камыштан үрелгән чыпталар җәелгән. Ушак янәшәсендә кызыл балчыктан эшләнгән савыт сабалар тора. Хуҗаларның өстендә киемнәр бик аз, чөнки эссе. Мисырда чүлмәкчеләр, тукучылар, тире иләүчеләр, карап төзүчеләр, балта осталары, пыяла коючылар, зәркәнчеләр, тимерчеләр һәм башка һөнәр ияләре булган. Борынгы Мисырда акча булмаганда товар алмашу киң таралган. Әйберне әйбергә алмашу натураль дип аталган. Бер язмачының улына биргән үгет нәсихәте сакланган.
Анда ул һөнәрчеләрнең хезмәтен ачык итеп тасвирлый. Мин бакырчының эшләгәнен күрдем. Аның бармаклары крокодил тиресен хәтерләтә иде. Таш юынучы караңгы төшкәнче тезләнеп һәм бөкрәеп утыра. Стеналар июче авырый, чөнки гел җирдә эшли. Тукучы йорт эчендә, аның аяклары үзенең аш казанында. Саф һава суламый ул. Баксаң, язмачыдан да башка нинди генә һөнәр иясен алсаң да, бөтенесенең дә башлыгы бар. Язмачы үзенә үзе баш. Борынгы Мисыр рәсемнәрендә язмачылар да сурәтләнгән. Алар тезләренә кәгазь куйганнар. Уң кулларында камыштан ясалган каләм, запас каләм колагы артларында. Язмачылар Фиргәүнгә һәм түрәләргә бик кирәк кешеләр. Алар нәрсә кушылса, шуны исәпләп язып алганнар. Күпме ашлык җыелган. Игенчеләр эшкәрткән кырлар күпме мәйданны били. Ел сайын кем күпме салым түләргә тиеш. Игенчеләр алардан курыкканнар һәм язмышларыннан зарланганнар. Соранча һәм кортлар игеннәрен бузганнар. Кырларда тычканнар да күренә башлаган. Ләкин тиешле вакытта кимәгә утырып язмачы килә. Аның янында чыбык һәм таяклар тоткан берничә сакчы да була. Салым түләү өчен ашлыгы җитмәсә, алар игенчеләрне кыйнаганнар. Язмачы рәхимсез. Ул Фиргәүннең амбарларын иген белән тутырырга тиеш.